Друзья, вы на канале Здорово с Амилем. Поздравляю своих подписчиков с Новым годом. У нас в школе Новый год. Эх, мәхәббәт серле шишмә, мәңге шаулар суларын, суларыңның агышларын алып китә елларын. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкый яна йолдызлар. Минем сине яндырышагым, йөрәгем тулы сөю учагым. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкый яна йолдызлар. Минем сине яндырышагым, йөрәгем тулы сөю учагым. Җирдә учак, күктә йолдыз, йөрәгемдә син генә. Эх, мәхәббәт серле шишмә, мәңге сүрелмә. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкый яна йолдызлар. Минем сине яндырышагым, йөрәгем тулы сөю учагым. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкый яна йолдызлар. Минем сине яндырышагым, йөрәгем тулы сөю учагым. Мәхәббәт серле шишмә, мәңге шаулар суларын, суларыңның агышларын алып китә елларын. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкый яна йолдызлар. Минем сине яндырышагым, йөрәгем тулы сөю учагым.